Ерак Мәскәү шәһәренә чираттагы котлау сәламнәре өчә. Бүген үзенең алтын юбилеен якташыбыз, яңа Земница авылында туып үскән Рәшид Җәфәр улы Саддыков каршылый. Әлеге бәйрәме белән котлап, иң җылы теләкләрен аңа беренчеләрдән булып, сөекле балалары, кызы Гөлия, кияве Акмал, балалары Тимур һәм Руслан Султановлар, улы Рамил җиткерәләр. Әтиебез безнең горурлыгыбыз. Һәр кемнең туган йорты, гаиләсе була. Гаилә ул сине яклый, саклый торган бер оя. Бу ояда кеше үзен тыныч, усаллыклардан сакланган итеп сизә. Һәр кемнең тормышы туган йорттан, гаиләдән башлана. Гаиләдә генә балалар дөрес тәрбия ала. Җир йөзендә иң якын кешеләр әти, әнидер. Әни үзенең назын бирсә, әти һәр яктан терәк булып тора. Әтиләрнең канат астында үзеңне көчле һәм иркен хис итәсең. Безнең әтиебез дә бик яхшы, олы җанлы, әйбәт әти. Безнең әти-әниебез бик безне яраталар иде. Без шатлыгыбызны да, борчуларыбызны да аларга сөйли идек. Алар безне аңларга тырыштылар. Безнең гаилә бик тату һәм бәхетле иде. Тик язмыш дигәннәре әниебезне мәңгелеккә тартып алды. Шуннан соң, югалту кайгысын безнең яныбызда җиңелрәк кичерергә булсын дип, әтиебезне үз яныбызга шәһәргә күчердек. Әти-әниебез өйдә тынычлык, ярату булсын өчен күп көч куйдылар. Безне яхшылык белән начарлыкны айыра белергә, кешеләр белән уртак тел табарга, тыңлаучан, хезмәт сөючән һәм намуслы булырга өйрәттеләр. Әтиебез үрнәк гаилә башлыгы. Аның кулыннан килмәгән эше дә юк. Кадерле әтиебез, яраткан бабакаебыз, сине ихлас күңелдән тулган көнең белән котлыйбыз. Сиңа аяз күк йөзе, кырыштайнык сәламәтлек, кояштай озын гомер һәм шиксез шатлыклар телибез. Сабыр хылыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерле син. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, ылы йөрәкле булып кал. Без сиңа берне генә телибез. Саулык, саулык. Саулык ул озын гомер, бәхет һәм мәхәббәт нурының тамчысы. Әтиебезнең туган көне мин янында булырмын. Табыныңа кайнар чәйне ясап әткәй куярмын. Һәр вакытта күңелем белән мин әтием янәшә, газизкаем, бәхет татып, 100 яшькә кадәр яшә. Сиңа сыкланып карыйбыз, бар яктан үрнәк алып. Котлыйбыз туган көнеңдә, йөзеңнән үбеп алып. Нәселне дәвам итүче, һич шиксез, әти кеше. Шуңадыр әти кешенең бик җаваплы өлеше. Бүген синең 50 яшең, син һаман яшь әле. Кирәк булып, терәк булып 100гә кадәр яшә әле. Син бар чакта безгә рәхәт, балкып тора өй эше. Тормышны сөеп яшәргә, сүнмәсен әткәй кешең. Хөрмәтле Рәшид Җәфәрович, бала гыныкларыгыз юллаган бар теләкләргә дә без ихластан кушылабыз һәм махсус сезгә дип күркәм җыр юллыйбыз. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне олы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп, үпкәләмә әле елларга.
Bizning iң шаяны әйбәт бабайларының әйбәте бүләк булсын әле бу җырыбыз оныкларның сиңа рәхмәте өебезнең үзәге синәти гаиләбезнең йөрәге синәти барыбызның терәге синәти язмышыбыз бүләге синәти өебезнең үзәге синәти гаиләбезнең йөрәге синәти барыбызның терәге синәти язмышыбыз бүләге синәти барыбызның терәге синәти язмышыбыз бүләге синәти Рәшит Җәфәр улы Саддыйковка алтын юбилее уңаеннан туган авылыннан да җылы сәламнәр. Бер туган абысы Расим Җәфәрович, тормыш иптәше Расимә, балалары Илдар һәм Илмира гаиләләре белән җиткерәләр. Бер карында, бер бишектә үсеп, бер авылда каз үләне өстендә тәгәрәп үскән бер туган абый әнә бит без. Шуңа да синең туган көнеңне без бер кайчан да истән чыгармыйча, аны гел зурлап бәйрәм итәбез. Кабат җиргә көзләр җитеп, гомер бәйрәмен килде. Кадерле әни, яраткан абыебыз, бүген без сине нык назлап, кычып яратасыбыз һәм котлыйсыбыз килә. Артык еракта түгел, тик тулайым якында бездән яшәмисең. Ләкин шулай да туганлыкның көчен чакрымнар үлчәми диләр. Җае чыккан сайын ешрак күрешәсе иде шул кадерлебез. Бүгенге бәйрәмеңдә сиңа ихластан нык исәнлек саулык телибез. Гаиләңдә иминлек, бәрәкәт тантана итсен. Балаларыңның җылысын тоеп, игелекләрен күреп яшә. Ни теләгәнеңне Раббым бер үзе кабуллардан кылып тормышка ашырсын. Якыныбызның бүген туган көне, бар җир йөзен нурга күмгән көне. Без җыелдык аны тәбрикләргә, җылы теләкләрне җиткерергә. Туган җирләр ерак калган күптән. Син чит якта яшәп киләсең, тик шулай да якын кешеләреңә бар назыңны мулдан бирәсең. Тормыш мәшәкате биләп алып, онытмыйсың безнең барын да. Насыйп итсен туган көннәреңне каршыларга бергә тагын да. Ходай сиңа саулык кызганмасын, бирсен тиеп бәхет, шатлыгын, уңышларың синең артып торсын, көтсен алда матур картлыгын. Кадерле Рәшит Җәфәрович, якыннарыгыз сезгә бүләккә дип матур җыр юллыйлар, кабул итеп алыгыз. Ömür tilimen sina enim Şatlık bilen gene utsin her bir yaşagan günün Yazlar kibik gül yaşarıp yaşa gümürge Dünyada bulur yemlerek yaşasak birge birge Yazlar kibik gül yaşarıp yaşa gümürge Dünyada bulur yemlerek yaşa
günün bilen kutlap şuşa jırım bulegim. Her bir günün matur utsin izgi yollar tilegim. Koygu sogışlar